Алдагы котлау сәламебез Иске Кулатка районы Яңа Яндука авылына юллана. 70 яшьлек юбилее белән чын күңелдән булган һәм тырыш тату күршеләрен Абдюков Файзухан Камиловичны, күршеләре Файла Фатиховна һәм Равил Абдуллович котлап, җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерәләр. Адам баласы өчен иң мөһиме туганнан якынрак булып яши алырлык тату күршеләр янәшәдә булуы кирәк. Без бүген инде озак еллар бергә матур яшәп килгән якын күршебезне котлап китәсебез килә. Әлеге гаилә авылыбыз күләмендә олы абруйга һәм хөрмәткә ия гаилә. Тормыш иптәше Равила Рамазановна белән күпләргә үрнәк булып 49 ел бергә тату гомер кичерәләр. Мәхәббәт һәм хөрмәт эчендә ике балалары, кызлары Галия һәм уллары Илнурны тәрбияләп үстерделәр. Алар да күптән инде әти-әниләре үрнәгендә гаиләләр корып бүген сөендереп гомер кичерәләр. Күрше ул биткән ипи һәм тоз артыннан кереп йомышка чыгучы гына түгел. Күрше ул туганыңнан да күбрәк синең хәл-әхвалыңны белеп, кирәк чакта киңәше белән дә, эше белән дә ярдәм итүче. Без дә үзара шулай бәйрәмнәрдә, авыр чакларда да гел бергә булып торабыз. Аларга сүзебез дә сыя, ә инде яшьләреннән чыгып, алардан күп очракта киңәшләр, тәҗрибә дә алып яшибез. Хөрмәтле күршебез, бүгенге матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, алда да парлы гомер кичерегез. Бала оныклар бәхетенә сөенеп, килгән матур картлыгыгызны уңышларга төренеп каршылагыз. Бергә әле озак еллар чын күршеләр булып яшик. Күршебезнең юбилее булдык котлап китергә. Аңа әле бары саулык, исәнлеген теләргә. 70 яше, матур чагы, яшик сыкланып кына, күрше диеп хәл белешеп көндә шатланып кына. Парлы канат кагып икәү, шатландырып торыгыз. Гадәттәге булган килеш кергәч табын корыгыз. Юбилейлар еш килми ул, шуңа кадерле була. Бәйрәмеңнең хөрмәтенә бүген күңелләр тула. Хөрмәтле Файзухан Камилович, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп алыгыз. Шатлык кайгымны сөйлимен, күршем якын кешемә. Арада кыймалар түгел, гөл чәчкәләр үссеннәр. Тәңре хакларын саклап гел, бергә яшик күршеләр. Арада кыймалар түгел, гөл чәчкәләр үссеннәр. Тәңре хакларын саклап гел, бергә яшик күршеләр. Киңәш бирем, күршем дустым, сердәшем. Үрнәк булып башкаларга, яшибез без гөрләшеп. Арада кыймалар түгел, гөл чәчкәләр үссеннәр. Тәңре хакларын саклап гел, бергә яшик күршеләр. Арада кыймалар түгел, гөл чәчкәләр үссеннәр. Тәңре хакларын саклап гел, бергә яшик күршеләр. Тәңре хакы дигән ата-бабалар, тату яшәгән күршеләр, яклы саклы булалар. Арада кыймалар түгел, гөл чәчкәләр үссен